Безнең Иске Аштавылыннан Рашат дигән җегет. Раят. Раят дигән җегет. Принял, принял. Бою дежурствода. Кайда икәнен әйтеп әйтеп торабыз. Барган җирдә инде. Не? Матур гына итеп хезмәт ята, бик яраталар. Хезмәтен өчен командирларын күрдек. Безнең җегетләрдән бик довольны. Да берәр сүз әйтеп. Әйтсәң. Сезгә бик зур рәхмәт. Волонтерларга, Арча халкына, Яңа Кенәр авылына, үземнең авылдан Иске Ашыттан, әти-әниләргә, барысына да сәлам әйтәсе килә. Шулай итеп, бердәм булып, бергә булып, шулай итеп җыелып килгән өчен абзыйларга бик зур рәхмәт сезгә. Тырышып, курыкмыйча безнең янга шулай килгәннәрегез өчен. Шуннан соң әйтәсе килә инде сәламнәрне семьяма үземнең, хатыныма Гөлнурга, балаларга, малайга Райнурга, кызга Адиләгә сәламнәр, яңа еллар белән барчагызны да. Бик зур рәхмәт сезгә. Без монда исән-сау, исән-имин хезмәт итеп ятабыз. Аллаһы бирсә, исән-сау кайтырга язсын. Барчагызга да рәхмәт. Бик зур рәхмәт.